Meni tomoshachilar menim uchun eng qadrli kishilar. Meni bit xalq o'stirdi. Яраткан җырчысын соңгы юлга озатырга да тамашачылар зал тутырып килгән. Залга сыймаганнар хушлашу сүзләрен файдан тыңлый. Үз вакытсыз Хамдан апаның шулай китүе безнең өчен ул зур югалту. Без Хамдан апа белән һәр вакытта горурландык, горурланачакбыз да. Хәмдүнә Тимергалиева Башкортстаннан килеп Татар дәүләт филармониясендә эшли башлый. Ул чактагы Хәмдүнәнең хезмәттәшләре бүген дә искә алды. Филармония кергәч, минем бригадага керде. Шуның без гастрольләр каягыдан булмадык, йөрмәдек. Шәп, бик шәп халык аны бик яратып, һәр чыгышын алкышлап, үзенә генә хас тавышы белән, үзенә генә булган колорит белән, сәхнәдә үзенә генә хас булган үзенең тотышы белән кабатланмас җырчы булды. Сәхнә артында да, сәхнә тамашачылар каршында да ул аның менә мәңге бетмәс энергетикасы, шуңа шаккат тора торган ик, ул Tilga bir qachonda kişiga kira turgan kishi tugul endi har vaqtda o'z so'zin, o'z fikrin, o'z so'zni ayta turgan kishi. Халык җырларын оста башкаруы, көчле, моңлы тавышы ихласлыгы белән яраттыра. Туган ягы Башкортстанны да онытмый. Аның репертуарында башкорт халык җырлары да күп. Быелның февралендә аңа Башкортстанның халык артисты дигән мактаулы исем бирү турында документка кул куелган була. Исән чакта бүләкләргә өлгерми калалар. Медальне бүген вафатыннан соң тапшырдылар. Тугандарына бирәбез, чөнки менә Хәмдүнә апа яны белмәйләр алганды. Әмма ләкин Татарстан халкы, Башкортстан халкы Күптәннән бирегә кирәк иде. Улар инде 20 еллап инде лайыклы. Менә вакытында артистларның иҗатын күрә белергә кирәк, бәяләргә кирәк. Шу менә обидно дип әйтәм. Алтаясы килмәеште, гомер күзем җитсәдәм. Хәмдүнә апа үзе дә җырлый, талантлы яшьләргә танылырга булыша. Ярдәме өчен алар җырчыга рәхмәт әйтә. Хәмдүнә апа мине ачык йөз белән каршы алды һәм әйтте, әнекәш диде, синең тавышың халыкчан, син халык җырчысы булырга тиеш. Әлбәттә бик авырлыклар аша килерсең диде. Татар җыр сәнгатен илебезгә генә түгел, халыкара күләмдә таныта. Үзенә генә хас башкару осталыгы, кыюлыгы, җыр теллелеге аны халыкның яраткан җырчысы итте. Гомерен җырга багышлаган бәхетле җырчы, күрегез, халык күпме килгән. Ул мәңгегә халыкның күңелендә калыр, ул кабатланмас. Хәмдүнә Тимергалиеваны Казанның Курган зиратында җирләделәр. Мин ничек бар шулай итеп яратты мине татар халкы. Башымны иеп рәхмәт әйтәм. Фирүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.